Иртәнге яз кояшы йылмайып күктән карый. Без дә шушы килеш тамашачыларыбызны сәламләп экраннар алдына Ульяновск өлкәсе Радищево эшчеләр поселогында гомер сөрүче бүген 18 март көнне үзенең 2-5ле юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Ибраева Дания Тагир кызын чакырып алабыз. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Лилия, кияве Рафик, оныклары Алина һәм Амир, апалары Сара, Тагирә, сеңелләре Мәрьям, Наҗия, Гөлнур, Айсылу, Гөлсинә, абысы Хамза үзләренең гаиләләре белән котлап, шушы теләкләрен җиткерәләр. Бу дөньяда иң улы бәхет ул гаиләнең зур булуыдыр мөгаен. Без дә шушы бәхетлеләр арасыннан. Яраткан апабыз, сөекле сеңелебез 10 бала арасында 8-нче булып якты дөньяга туа. Кичкенәдән үк бик акыллы, ягымлы бала булып үсә. Авылда урта мәктәпне тәмамлап, Самара шәһәренең кооператив техникумына бухгалтер һөнәрен үзләштерер өчен укырга керә. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак үз юлында тормыш иптәше, киявебез, җизнәбез Юнесне очратып, матур гаиләләрен коралар. Бер артлы 2 балалары да дөньяга туалар. Гомер барышында нинди генә сынаулар булса да, авырлыкларга бирешмичә алар бик матур тормыш кичерәләр. Һәр вакыт аларның гаиләләре барчабызга да үрнәк булды. Бүгенге көндә инде кызлары Самара шәһәрендә яши. Олы байлыклары булып 2 оныклары шатландырып үсәләр. Еш кына мөмкинлекләре чыккан саен алар туган өйләренә, әти-әниләре янәшәсенә кайтып йөриләр. Бар кардәшләребез арасында да сеңелебез, апабыз иң йомшак күңеллесе. Радищевода үзенең сату үзәге бар, шунда армый-талмый хезмәт итә. Безгә бала чактан ук әниебез дин тәрбиясе дә бирде. Үзе дә ул 5 вакыт намазын, уразаларын калдырмыйча яшәде. Сеңелебез, апабыз да намазларын укып, мәчеттә дин дәресләрен алып, үзенең гомерен кичереп алга бара. Кадерлебез, Раббыбыз сиңа барча теләкләреңә ирешергә насыйп итсен. Шөкер Алла, без гомере буе аралашып, туганлыкның кадерен белеп, матур гомер кичерәбез. Бу алда да шулай булсын. Туганлыкны белмәгән мөселман булмас, җәннәт ишеге дә аңа ачылмас дигән Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлям. Шуңа күрә никадәр язган гомерне татулыкта, гыйбадәт кылып, гел бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып гомер кичерик. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә якыныбызга ныклы сәламәтлек, озын-узак еллар яшәвен телибез. Ходай сезне аек акыл, тулы иманнан айырмасын. Үстергән балаңның рәхәтен күреп, бәрәкәтле, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйган без барыбыз да. Без бәхетле, синдәй кеше булган гаяныбызда. Ярдәм киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең, күрше тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кешесен, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың, язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп яшисең, риза булып, килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өйеше, тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен иде кешең. Бүген синең туган көнең, ә син һаман яшәле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшәле. Хөрмәтле Дания Тагировна, туган көн бәйрәмегезне татлы хисләргә күмеп каршы алыгыз. Музыкаль бүләк бары сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмайып, туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән.
кебек елмаясың бүген, нур сибеле якын тирәңнән. Мәрхәмәтле жаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Мәрхәмәтле жаның кояшка тиң, курыкмый ул усал җилләрдән. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Дип кайгырма син, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, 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 туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең